Таблеточки. Барсы да яхшы. Ашкар. Самая красивая, самая добрая. Мой врач. Все спрашивают, посоветуйте, пожалуйста. Я никого другого советовать не могу, потому что в жизни у меня есть вот одни врачи. Затна Аскаровна, Светочка Безнен. Все, я с этого кабинета только все решаю, они за меня решают, поэтому спасибо вам большое, что вы у меня есть. Ну, ничек, шықтың ма кіріп? Нәрсе дейділер? Барсы да яхшы булыр. Аптырама. Исән сау йөрү давай. Йөрәге тибәме? Дүп-дүп-дүп. Дүп-дүп тибә. Кстати, йөрәге экігімі әлі? Кытығымы? Кытығы. Кытығы ясылар шул мына не? Кытығыда йөрәге тикшерәләр, ничек селкенгәнен, хәрәкәтләнгәнен. Ха куйырмын әле төшергән. Ха куясың, я? Әй. Төшергәнем бер видео. Теге юк, шуны әйтәм, анда теге ебәрдең бит WhatsApp-тан дүп-дүп тибә йөрәге. Менә безнең узакламый шунда җыр чыгачак, дүп-дүп тибә йөрәк дигән. Кстати, шап җыр. Шап җыр.